Hürmetli ustazlar, килгән қонаклар, Балташыбызда бүген зур бәйрәм. Һәм инде ул бәйрәмнең кичә узган балаларны яклау көненә бәйләнеп китүе тагын истәлекле һәм безнең хәтерләрдә саклана торган көн дип әйтергә була. Бүгенге көндә сөйләүче күп, бөтен кеше дә сөйли, әмма язучы бигәс. Һәм инде менә бу сәхнәдә нәкъ менә шушы үзләренең фикерләрен, уйларын язып, кәгазьгә төшереп, кешегә җиткерә белүче безнең укучыларыбыз бар. Бүген бәйгедә шатланып утырдык. Безнең дөрестән дә татар төбәгебез, һәм инде Удмурт халкы яшәгән төбәк икәнебезне шушы сәхнәгә чыгучы укучылардан да белеп була иде. Күпме безнең татар теле буенча, Удмурт теле буенча уза торган олимпиадада җиңүчеләр. Аларны бит әзерләргә кирәк. Аларны барыбер шушы юнәлештә өйрәтергә кирәк. Һәм менә бу очракта инде укучыларның үзләренә дә, әти-әниләренә дә, остазларына да олы рәхмәтемне җиткерергә рөхсәт итегез.